Татарстан юлларын циклендирүүгө 100 миллиард сум акча берилди. Стратегик автомагистральлар түзүү, койсы участокларда түлөөлүү йөрүү мөмкинлиги болуы һәм хәзерге яңа проектлар турында республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Ханифов сөйләде. Хәзер иң масштаблы һәм иң күп фикер алышына торган объект 12-нче номерлы тиз йөрүшле трасса. Биредә эшләр алда билгеләнгән график буенча бара, ә Идел аша күпер вакытыннан алдарак салына. Бу трассага ярдәм йөзеннән Чаллы һәм Түбән Каманы урап уза торган тагын бер магистраль торгызыла. Получилось так, что у нас... Ул МЖД трассасына, Түбән Кама гесе платинасына ярдәмгә килә. Бу әйләнешле күптән Чаллыда, бирәк тә Түбән Камада көттеләр. Сәнәгать җитештерү мөмкинлекләре зур булган Түбән Кама Шулманның икенче ягында, ә МЖД трассасы икенче якта калды. Бу уңайсызлык хәл ителә. Яңа юлда Шәле Баулы трассасы участокларында берләштерә. Ул Татарстанның нефтебаш каласы Әлмәтне Казан белән тоташтыра. Автомобильчеләр өчен уңайлы юллар ачык була. Әмма кайберәүләр бу уңайлыкларның бәясен куркып кызыксыналар. Бәяләр турында бөтенләй фикер алышынмаган әле. Төзүче аларны барлык эшләрне дә төгәлләгәч кенә игълан итәргә тиеш. Тик шунысы төгәл билгеле. Түләүле магистраль буенда яшәүчеләргә юлда йөрү бушлай була. Это все будет выполняться современно. Барысы да заманча башкарыла. Машинаның номеры сканерлана һәм аннары түләү килә. Әгәр сезнең машина реестрга кертелгән икән, әлеге участокта юлның бер өлешен җирле кеше буларак буша үтәргә рөхсәт ителә. Бу очракта түләү квитанциясе бөтенләй килми. Вознесение тракты юлына түләү буенча да карар юк. Кайберәүләр анда да юл хәрәкәте билгеләренә караганда бәяләрне алданрак куярга тырышкан. Төзелеш министрлыгында әйтүләренчә, әлегә юллар төзелешенә аларның сыйфатын арттыруга игътибар ителә. Айзилә Батырханова, Татарстан яңалыклары.